Hayırlı gün isenmesiz. Яңғасыр каналында Qonun, Parlament, Жәмғият программасы. Оны мен Фейрузия Мәжитова дәулет сайтынан алып барам. Атнаның саяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәян итәрбез. Бу атнада парламентның 37-нче сессиясе узды. Депутатлар 15 мәсьәлә карады. 2023 елга һәм 2024-25 елларның планлы чорына республиканың бюджет проектын кабул иттеләр. Көн күреш калдыклары белән эш итү буенча федераль канунны камилләштерү өчен тәкъдимнәрне тыңладылар. 4 республика 3 федераль закон проекты буенча фикер алыштылар. Дәүләт сайтының чираттагы сессиясендә безнең иҗат төркеме булды. Добрый день, уважаемые депутаты Государственного совета. Сессияның көн тәртибенә 15 мәсьәлә чыгарылган иде. Депутатлар тәкъдиме белән өстәмә сораулар да кертелде. Шулай да төп тема киләсе 3 елга республика бюджеты проекты. Беренче укылыштан соң аңа депутатлардан һәм хөкүмәттән 701 төзәтмә алынган була. Все названные поправки Төзәтмәләр нигездә төгәлле кертүгә кагылышлы иде. Алар өстәмә федераль акчалар керү белән бәйле. Бу сума якынча 10 миллиардка артып 61 миллиардка җитәчәк. Кайберләре республика ягыннан да финанслауны күз уңында тота. Бюджет проектына карата нибары бер сорау гына бирделәр. Таһир Хадиев хуҗасызларга приютлар төзү өчен акча каралганмы дип кызыксына. Будет ли субсидироваться новое строительство, которое частные инвесторы или, значит, муниципалы, значит, на 2023 году? как поправка, мы ее не видели, вашу поправку. Официально она внесена не была. Но это не говорит о том, что это вопрос там откинут каким-то образом, да, над ним будут работать. Принято, спасибо. Шулай итеп, депутатлар бюджет проектын икенче укылышта һәм тулайым кабул итте. Киләсе елга керемнәр 344 миллиардка якын, чыгымнар 371 миллиард сум, кытлык 27 миллиард сум. Алдагы 3 елда да кытлык уртача бер суммада салынган. Коллеги, мы с вами приняли основные финансовые законы на следующий год и последующие периоды. Бюджетni kabul ettirge gerek. Ник дегенде, менә мәгарифкә, медицинаға безнең 60-80% бюджеты безгә китеп бара. Ансыз бит яшәп булмый. Бюджет кабул ителгәндә аның артына контроль кирәк, учет кирәк. Яңа керемнәр була торган булса, калган программаларга өстәмәләр кертеп була. Ул бер вакытта да җитеп бетми инде. Ә менә шушы безнең төп мәсьәләләр буенча, төп менә шушы юнәлешләрне аларның һәрберсендә бу бюджет миңа калса хәл итә. Дәүләт Советы Россия хөкүмәтенә һәм Дәүләт Думасына мөрәҗәгать тә кабул итте. Ул көн күреш калдыкларын чыгаруга кагыла. Сүз тарифларны халык өчен тагын да аңлаешлырак итү, юантык суларны түгү өлкәсен көйләү һәм шүпшарның хуҗасын билгеләүгә кагыла. Шүпшар реформасы безнең илдә 2019 елда башланды, ләкин депутатлар әйтүенчә, җитешсезлекләре күп булып чыкты. Татарстаннан юлланачак тәкъдимнәр канунны камилләштерергә мөмкинлек бирәчәк. Һәрбер кешенең инде безнең Санпин буенча менә шулай канализацияны эшләп, выгребной ямы дип атала инде урысча, аны бетонировать итеп, кальцаларны заливать итеп, һәрбер кешедә эшли инде. Үзәк канализация юк дип юантык судан авыл җирендә проблема ясамыйлар билгеләй. Тиклаешның Державинындагы 294 хуҗалыкның барсында да сыек калдыклар өчен чокыр бар. Тулган сайын район үзәгеннән машина чакыртып торалар. Бик түгел, күп түгел анда 1000-нән артып, шулай 1300-2000-гә якын инде шулай. Брак киткәнгә. Бәясе кайдадыр 1000, кайдадыр 10 дә булырга мөмкин. Сыек калдыкларны алып китүче шәхси эшмәкәр сумманы үзе билгели. Мондый төр калдык өчен төгәл бәядә аларның кайда түгелергә тиешлеге дә законда язылмаган ди депутатлар. Шуңа сыек калдыкларны чыгару өчен тәртипкә салырга тәкъдим итәләр. Бүгенге сөндә менә бу сыек отходларга аның тарифы бөтенләй юк. Ул бүгенге сөндә хөкүмәт тарафыннан регулировать ителми. Анда договорны сез менә шоферга күпме түлисез, шуңа тариф була. Вот күпме машинаны ялгысыз, шуңа да акчасын түлисез. Якраз шу хат нигезендә безнең Совет сорый федераль күләмдә аны тариф тәртибенә кертергә. Тагын бер сорау, шүпнең хуҗасы юк. Хәзер аны чыгарып аткан җирдән махсус машина алып китми икән. Шүп шу җир хуҗасыныкы. Бу очракта идарәче оешма яки район авыл җиренеке булып санала. Ләкин аларның чыгарырга мөмкинлеге юк. Депутатлар бу җаваплылыкны төгәл билгеләргә тәкъдим итә. Шүпшар реформасы дигәндә халык счет фактурны һәм контейнер мәйданнары гына күрә. Ә без тариф буенча җыелган акчаның тулысынча нәрсәгә тотылуын белергә телибез. Әлегә закон төбәк операторына моны күрсәтмәскә рөхсәт бирә. Ә белгечләр анда зур инвестиция мөмкинлекләре бар дип саный. Ул сумманы мисал өчен контейнерлар алырга тотып булыр иде. Дөрес тәкъдим итәләр, дөрес. Мусор буенча да күп эшләр кирәк. Мусорның менә акчасы бәясенә җиткәне барсы инде ачык булырга тиеш, без белергә тиеш, нинди акча кая киткән. Менә шунысын хуплыйм мин. Татарстан депутатлары тарафыннан 9 бүлектән торган үзгәреш тәкъдим ителә. Мусорный реформа бик нык, бик каты дип әйттек. Без аны федераль үзәктән һәм хәзер күрәбез, бәясе күбрәк.
Шубыда күбрәк хәзер сораулар бик күп. Эшләп җиткерелмәй менә бу хәзер реформа. Һәм менә үзебезнең тәкъдимнәрне бөтенесен җыеп, экспертлар белән без менә җибәрәбез. Мәскәүдә федераль үзәктә аларны карагачтан без яңа үзгәрешләр канунга кертәчәк. Депутатлар икътисад өлкәсендәге мәсьәләләрне дә карады, аерым алганда оешмаларның милкенә салым буенча махсус икътисади зоналардагы идарәче компанияләргә ташлама биреләчәк. Законопроектом предусматривается. Әлеге канун проекты буенча 2023-2025 елларга милеккә салымнан аларны тулысынча азат итү, 2026-2028 елларда 50% түләтү күзеннән тотыла. Бу ташлама махсус икътисади зоналарда сәнәгать парклары булдыручы оешмаларга кагыла. Депутатлар Дәүләт Думасына мөрәҗәгатьтә кабул итте, ул алимент түләүчеләргә кагыла. Социаль сәясәт комитеты рәисе Светлана Захарова балык булмаганнарның әниләреннән мөрәҗәгатьләр күп ди. Чөнки алимент түләүче ирләр хәрби хезмәткә алынган очракта бу бурычтан азат ителә. Депутатлар әлеге ташламаны бетерергә тәкъдим итә. Несовершеннолетние дети или нетрудоспособные, нуждающиеся в помощи родители. Балык булмаган балалар һәм эшли алмаган аналар бернинди ярдәмсез кала. Кайберәүләр өчен ул акча бердән-бер яшәүче гынагы бит. Бу мәсьәлә озакка сузмыйча балалар файдасына хәл ителергә тиеш. Халык ышанычларына республика халкының нәсел тарихын өйрәнүче Ядкәр проектында тәкъдим иттеләр. Аны тормышка ашыру өчен архив документларыннан 111 миллионнан артык язманы өйрәнергә кирәк булачак. 24 меңнән артык шәҗәрә төзелгән инде. Хөрмәтле депутатлар, без сезгә Ядкәр проектында кушылырга тәкъдим итәбез. Бу аның бер өлеше булуына түгел, а республикабызның тарихын, ата-бабаларыбызның тормышын өйрәнүдә бик зур роль уйный. Депутатларда проектның атамасы буенча сорау туды. Ядкәр слово есть в татарском языке, есть это вечная память. Ядкарь нету, есть ядкарь с мягким знаком с буквой А. Совершенно верно. Это просто... Ядкарь нет, я уж не буду, я просто свое мнение говорю. Әмма уртак фикергә килмәделәр. Шул кадәр гаҗәеп зур, файдалы, кирәкле эш һәм аңа зур ихтыяҗ бар халыкта. Һәм әлбәттә менә сезнең эшегезне аны күбрәк җиткергә кирәк информацион яктан. Утырышта корал турындагы федераль законга үзгәреш кертү, республиканың мәгариф турындагы законындагы үзгәрешләргә дә тукталдылар. Россия президенты Владимир Путин Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга дәүләт бүләге тапшыру турында указга кул куйды. Документ хукукый мәгълүмат порталында басылып чыкты. Фәрит Мөхәммәтшин Россия дәүләтчелеген ныгытуга керткән өлеше, парламентаризмны үстерү һәм закон чыгарудагы актив эшчәнлеге өчен Александр Невский орденына лаек булды. Дәүләт советы рәисен мондый мәртәбәле бүләккә лаек булуы белән ихлас күңелдән котлыйбыз һәм җаваплы хезмәттә уңышлар, сәламәтлек телибез. Бу атнада Фәрит Мөхәммәтшин Яшь гвардияның Татарстандагы бүлеге активистлары белән очрашты. Яшьләрне берләштерүче иҗтимагый оешма барлыкка килгәнгә 17 ел тулды. Аның һәр районда җирле бүлекчәләре бар. Республикада Яшь гвардия сафларында 3000-нән артык егет һәм кыз исәпләнә. Аларның иң активлары дәүләт советы рәисе бүлегенә лаек булды. Бердәм Россиянең Яшь гвардия оешмасы бүген ватанпәрвәрлек, социаль һәм экология юнәлеше буенча эшли. Быелның февраленнан гуманитар ярдәм күрсәтү эшенә актив алындылар. ЛНР һәм ДНРга барлыгы 142 тонна йөк җибәрелә. Андагы җирле халыкка булышу өчен волонтерлар буларак та баралар. Мариупольдә булдым, март аенда. Иң беренче иттереп бардым. Психологик ярдәм ясадык, медицинская помощь ясадык. Занда кешеләргә перевязкалар, ниләр ясадык инде. Ул эш безнең берничек тә тукталмый, ничек без аны мартта башладык. Әлеге вакытта безнең республикадан 20 кеше китте һәм без бу эшне быелны да һәм 2нче елга да алып барачакбыз. Безнең эшебез халык белән эшләү, яшьләребез белән эшләү. Бу бит инде молодая гвардия дибез. Яшьләр гвардиясе. Бердәм Россия партияның. Бу эш республикада озак елларда шактый зур дәрәҗәгә җитте һәм үзенең кирәклеген менә бу проектлар, программалар аркылы бу программаларда катнашучы яшьләребезнең санын арттырып, бер зур эш гаилә корган кебек матур иттереп эшлиләр.
Күченеп кенә китәр идек, ләкин булмый. Казанның Төньяк Көнбатыш урамындагы 14-нче йортта яшәүчеләр безнең редакциягә шулай дип мөрәҗәгать итте. Аларның йортларында инде 6-нчы ел җылылык юк. Бер тапкыр да төзекләндерелмәгән бина шактый таушалган. Диварлар күгәргән һәм коелган юынтык сулар турыдан-туры подвалга ага. Шундый шартларда 15 гаилә яшәргә мәҗбүр. Тораклары яшәү өчен яраксыз дип танылган булса да, алар моннан күченә алмый. Ни өчен бу йорт турында барысы да оныткан? Илгиз Шакуров материалы. 16-нчы елдан бирле сусындый печкеләр белән җылытабыз. Тәрәзәләрдән суга кап-кара бөтен җирдә. Менә силапан тора. Роза Денисова бу йортта 30 елдан артык яши. Бүлмә сайын айрым җылыткыч торуына, диварлар күгәрүенә, җил үтеп кермәсен өчен капланган тәрәзәләргә ияләшкән инде. Менә 2 радиал белән җылыйбыз. Җылыймын, например. Авырында ул булсан ничәтәсең соң инде хәл. Төньяк Көнбатыш урамындагы 14-нче йортка җылылык бирүне туктатканнарына 6 ел булган. Әле ярый электр бар диләр. Шундый шартларда хәзер 40-тан артык кеше яши. Монда бала үстерүче яшь гаиләләр, пенсионерлар, инвалидлар бар. Конвекторлар көне буена эшли. Без ашарга пешерер өчен конвекторны сүндерергә тиеш. Өйдә, естественно, салкын. Безгә сайларга кирәк либо ашарга пешерергә, либо өйне җылытырга. Но яшисе килмәсе, конечно, мондай условияларда. Постоянно ауыртып. 2 конвектора, но они зимой вообще не спасают. Өйдә 2 җылыткыч бар. Әле ноябрь генә, алар инде тулы куәтенә эшли. Кышын ни булачак? 3нче җылыткычны да алыр идем, тоташтырып булмый, ут өзелә. 4 катлы бу бинаны элек үз котельнясы җылыткан. Бина Татплотовичпром дип аталган оешманыкы була. 1нче һәм 2нче катта офислар, 3 һәм 4тә фатирлар урнаша. Заманында монда фатирларны шул оешмада эшләүчеләргә бирәләр. Тик 2016 елда Татплотовичпром бөлгенлеккә төшә. Вот эта фирма вся обанкротилась. Шуннан соң бу бинаны 3 физик затка саттылар. Яңа хуҗалар бездән ай сайын 10 000 сум акча сорый башлады. Без моның белән килешмәдек һәм прокуратурага мөрәҗәгать иттек. Шуннан соң суд була. Йортта яшәүчеләр анда җиңә. Бинаның элек офислар урнашкан катлары физик затларныкы булып кала. Фатирларны шәһәр балансына күчерәләр. Шәһәр хакимияте социаль найм буенча яңа торак тәкъдим итә. Тик моның өчен документларны тәртипкә китереп, фатирларны рәсмиләштерергә кирәк. Аннан соң гына социаль найм алу өчен килешү төзеп була. Договора соцнайм с нами не заключают. Имеш без диварларны күчереп, фатирларда үзгәрешләр ясаганбыз. Шәһәр хакимияте шул үзгәрешләрне теркәргә кирәк ди. Тик моның өчен һәр фатирга һава йөрү җайланмасы, вытяжка урнаштырырга кирәк. Һава йөрү җайланмасы урнаштыру бер яктан кыйммәт, икенче яктан куркыныч, чөнки бина булай да җимерелеп бара ди кешеләр. 4 катлы әлеге бина 1976 елда кулланылышка тапшырылган. Монда яшәүчеләр сүзләренә караганда шул вакыттан бирле бер тапкыр да капиталь ремонт булмаган. Хәзерге вакытта бинаның бер катында хәлләр менә шулайрак, стеналар күгәреп беткән, аларга хәтта кагылырга да ярамый. Сейчас мы находимся в подвале. Это вот получается у нас уже здесь дальше идет вода. Это то, что вот мы смываем, все копится здесь. То есть как бы дальше она никуда не уходит. И мы не знаем, до какой степени она будет подниматься выше и выше. Шушы еллар эчендә йортта яшәүчеләр кая гына мөрәҗәгать итмәгән. Федераль яисә шәһәр программаларына өмет итәләр. Бу елның апрелендә махсус комиссия бу бинадагы фатирларны яшәү өчен яраксыз дип тапкан. Хәзер гаиләләр нишли ала? Без шушы сорау белән Казан хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Хәзер кешеләрне 2017 елның 1 гыйнварына кадәр авария хәлендә дип танылган торактан күчерәләр. 14нче йорттагы бүлмәләр яшәү өчен яраксыз дип танылган. Ә федераль программага кертү өчен нәкъ менә авария хәлендә дип танырга кирәк. Моны раслаучы документ булырга тиеш. Әлеге махсус документны алу өчен фатир хуҗаларына торакның торышына бәя бирү белән шөгыльләнә торган оешмага мөрәҗәгать итәргә кирәк. 14нче йортта яшәүчеләр моның өчен акчабыз юк диләр. Башкарма комитет җавабында йортны шәһәр программаларына кертү турында да сүз бар. Әмма моның өчен документларны тәртипкә китерергә кирәк булачак. Шәһәр хакимияте проблеманы хәл итү юлларын эзләргә вәгъдә итә. Без бу хәлне күзәтеп торачакбыз. Онытылып калган йортка игътибар бирүче табылырмы? Тагын бер җитди проблема. Кышка кергәндә республикада сүрем газы белән агулану очраклары арта. Үткән атнада гына Казанда 3 шундый очрак теркәлгән. Бу атнада Фәнни шәһәрчектәге йортларның берсендә 48 яшьлек ир белән 38 яшьлек хатын-кыз агулана. Тикшерү комитеты бу хәлдән соң җинаять эше кузгатты. Әлеге мәсьәләнең даими контрольдә булырга тиешлеге турында президент Рөстәм Миңнеханов 5 ноябрьдә генә әйткән иде. Ул вентиляция каналларының төзеклеген тәэмин итәргә кушты һәм кешеләр газ трубаларын үз билдеге белән ялгарга тиеш түгел диде. Фәнни шәһәрчектә яшәүчеләр әйтүенчә, аларның фатирларында төтен чыгу юлларын тиешенчә тикшермәгәннәр.
Әле бүген төнләгенә Фәнни шәһәрчек урамындагы менә шушы йорттан ашыгыш ярдәм машинасы 2 кешене хастаханәгә алып китә. 48 яшьлек ир-ат белән 38 яшьлек хатын-кыз сөрем газы белән агуланган. Хәзер әлеге хәлнең ничек килеп чыкканы ачыклана. Менә 50 ел була. Менә бу ел. Без монда торабыз. Без самый старшылар инде. Әле мондый хәл юк. Гариповлар гадәттән тыш хәл булган фатирның күршеләре. Бу йортта ярты гасыр яши. Элек барлык төр хезмәткәрләр еш килә иде диләр. Хәзер исә газ җиһазларын тикшерүчеләрне генә күрәләр икән. Елга бер кирип чыгалар инде алар. Куллар куябыз и все, белмим. Майлап китәләр инде алар газ плитәләрен, ниләрен, колонкаларны. Менә төтен чыгу һәм җилләтү каналларын тикшерүчеләрне күптән күргәнебез юк ди бу йортта яшәүчеләр. Фатир хуҗасы бүлмәдә һава ничек алышынуны үзе карарга булды. Ана. И бу тәрәзә ачык килешме? Аналар бит чистартырга тиеш. Бер вакыт килделәр хуй хатын-кыз. Кирделәр дә муттыгына киенгәннәр. Үзеге чистартырга тиеш ди. Иби чекуш 2 яшьтә түбәгә менеп анда чистартамын. Элегрәк киләләр я, йөриләр я. Ну вот как бы чагыштырмача әйткәндә Дербышкадан мәсәлән, анда инде вот капитально йөриләр, квартирадан квартирага. Көне төне йөри анда газовик, его все аны барысы да биткә беләләр. Монда менә мин вообще күргәнем юк, чтобы кто-то что-то делал. Фәнни шәһәрчек урамындагы бүгенге очрак буенча җинаять эше дә ачканнар инде. По данному факту следственным органам Следственного комитета Казанның Совет районындагы йортта сөрем газы белән агулану очрагы буенча Россия тикшерү комитетының Татарстан буенча тикшерү органнары тарафыннан җинаять эше ачылды. Куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган хезмәт күрсәтү маддәсе буенча хәзер булган хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана, тиешле экспертизалар турында карар кабул ителә. Мондый хәлләр булмасын өчен газ җайланмаларыннан дөрес файдаланырга кирәк дип белгечләр. Газпром Трансгаз Казан оешмасы мәгълүматлары буенча хәзер Казанда 2197 күп фатирлы йорт газ колонкасы белән җиһазландырылган. Быел гына шундый өйләрдә сөрем газы белән агулануның 27 очрагы теркәлә. Аларда 57 кеше зыян күргән. Отравление угарным газом происходит. Сөрем газы белән агулануның беренче сәбәбе газ җайланмасын дөрес файдаланмау. Инструкциядә акка кара белән җайланма эшләгәндә саф һава кирип торырга тиеш дип язылган. Сөрем газы агулы, исе юк, кеше аны сизми. Бүген башкарма комитет җитәкчелеге журналистларга Ярослав Гашек урамындагы йортны күрсәтте. Биредә капиталь ремонт программасы буенча газ үткәргечләрен алыштырганнар, сигнализатор һәм газны автомат рәвештә туктату җайланмасы куелган. Датчики безопасности, которые распознают наличие газа. Вот мы на них подаем газ из газового баллона. Вот он сработал. Ягъни газ чыга башлагач, сигнализатор тавыш бирә, аны сүндерүче булмаса, автомат рәвештә фатирга газ бирү туктатыла. Сөрем газы бүлмәдә нигә җыеласың? Иң күп кагыйдә без улар газ колонкаларына кагыла дип белгечләр. Алар я юыну бүлмәсенә урнаштырылган, я шкаф белән капланган, я җилләтү каналына вентилятор куелган була. Булар барысы да системаны бузып, өйдә сөрем газы белән агулану мөмкинлеген барлыкка китерә. Иң мөһиме, газ колонкасын кабызыр алдыннан тяга тикшерергә тиеш. Әгәр дә тяга начар булса, тяга булмаса, газовый колонка белән кулланырга ярамый. Тәрәзәне ачырга кирәк, һаваны, то есть дымоходны тикшерергә кирәк. Әгәр дә дымоход тәрәзәне ачкачта тяга барга килмәсә, дымоходны тикшерергә кирәк. Фатир эчендәге газ плитәсе, үткәргечләре һәм колонкасын газ хезмәткәрләре тикшерсә, төтен чыгу һәм җилләтү каналларын чистарту өчен идарәче оешма җавап бирә. Алар махсус хезмәтләр белән килешү төзи. 2018 елдан бирле коммуналь түләүләр квитанциясендә моның өчен аерым тариф бар. Специализированная организация обслуживает ал йортларны. Счет фактурада ул эш өчен тариф бар. Заявление килә, без аларны подрядчиклар белән отрабатываем, карыйбыз. В основном заявкалар килә вентиляция эшләмәгәнгә, кеше сизә, исләр чыгып китмей. Шуңа күрә ул заявка килгәндә без подрядная организация сразу үти башлый аны. Кешегә кереп, дымоходлардан өстән карап, зонтлар төшереп, ул инженерный коммуникацияларны тикшерәләр. Төтен чыгу һәм җилләтү каналларын тикшерүнең нормативы бар. Трубалар тыгылу очракларын гариза буенча карыйлар. Кирпичтән ясалган төтен чыгу каналын 3 айга бер тапкыр, бетон торбаны елга бер тапкыр тикшерергә тиешләр. Газ колонкасы булган фатирларны белгечләр елга 2 тапкыр килеп тикшерергә, төзеклеген карарга тиеш. Әмма шунысы бар. Подрядчы оешманың гаризаны үтәгәнен яки төтен чыгу каналын ничек тикшерүен контрольдә тотучы юк. Шуңа фатир хуҗаларыннан уяулык сырала. Эш башкарылмаса, дәүләт трак инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин дип белгечләр.
Танылган язучы, шагыйрь, Татарстан язучылар берлеге рәисе һәм Татарстан дәүләт сайты депутаты Ркаил Зәйдулла яр Чаллыда 60 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Иҗат кичәсе Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театрында үтте. Чарада иҗатташ дуслары, укучылары, дәүләт сайты рәисе урынбасары Марат Әхмәтов катнашты. Үткен сүзле, кыю йөрәкле Зәйдулла татар әдәбиятын һәм туган телне үстерүгә зур өлеш кертә дип билгеләп үттеләр. Кичәдә Гөлнара Миңнеханова булып кайтты. Yıllar ağır, biz barabız Ali, iske kile güle karurman, gerek yaralırlık yaptı haber, ufuklarla emme varsına. Язучы, шагыйрь, публицист, депутат, Татарстан язучылар берлеге рәисе Ркаил Зәйдулла киң кырлы шәхес, өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә иҗат итә, татар әдәбиятын үстерүгә, туган телне саклауга зур өлеш кертә. Бу хакта үз чыгышында Марат Әхмәтов та ассызыклады. Президент башындагы туган телләрне саклау мәсьәләсендәге уртак эшебезгә миңа әлбәттә язучылар берлеге, аның кыю, үткен сүзле, тәвәккәл рәисе миңа уртак эшебез өчен бик кирәк. Чөнки икенче яктан караганда безнең язучылар берлеге 3 елдан артык безнең үзенең әгъзаларын берләштерә, алар һәрберсе безнең рухи кыйммәтебез. Турга язарга өйрәнгәнче такмаклар чыгара идем. Ркаил Зәйдулла мәктәп елларында ук каләм тибрәтә башлаган, аның беренче иҗат җимешләре 70нче еллар ахырында республика матбугатында дөнья күрә. Бүгенге көндә танылган әдипнең әсәрләре инглиз, төрек, үзбәк, рус һәм чуаш телләрендә тәрҗемә ителеп, төрле басмаларда дөнья күргән. Мин милли шагыйрь дип саныйм үземне. Чөнки татар шагыйре, язучысы нәрсә өчен яза ул? Ул үзенең милләтенә ниндидер сүз әйтергә тели. Без бергә бара тиеш, без үзебезнең телебезне, үзебезнең тарихыбызны сакларга тиеш, үзебезнең гореф-гадәтләрне. Ркаил Зәйдулланың Тәңре кылычы, хон һәм шагыйрь, Төнгө сәфәр, Саташкан сандугач һәм башка әсәрләре укучыга яхшы таныш. Ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Безнең шәһәр хакимына Илгән Башмакиев исеменә сезне юбилейгыз белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык телибез һәм инде иҗади уңышлар. Милләтебез дөньяга таралып, кайсы гына халыкларга үз канын бүләк итмәгән. Юбилей кичәсендә Түбән Кама татар драма театры артистлары Ркаил Зәйдулланың әсәре буенча сәхнәләштерелгән Нәгыймә спектакленнән үзек күрсәтте. Үзенең этәргечен тагын драматургик юллар белән бирә. Менә шушы драматургик юллар аркылы ул әле тагын безгә тәэсир ясый, тамашачыларга тәэсир итә үзенең иҗаты белән. Яш Чаллы китапханәсенә истәлек итеп Ркаил Зәйдулла үзе имзалаган китабын бүләк итте. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.